Хайырлы ирте. Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Чулпан Әмири. Татар сәнгате тагын бер югалту кичерде. Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Нәҗибә Ихсанова вафат. Танылган артистка 83 яшь иде. Хушлашу мәрәсиме бүген 15 мартта сәгать 11-дә Камал театр каршындагы мәйданында була. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Нәҗибә Ихсановның вафат булуы сәбәпле кайгы уртаклашты. Хөкүмәт телеграммасы Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры бош режиссеры Фәрит Бикчәнтәев адресланган. Танылган артистның иҗатын сөюче күп санлы ватандашларыбызга кушылып, мин Нәҗибә ханымның якыннарының Камал театр коллективының тирән кайгысын уртаклашам. Нәҗибә ханым тормышта да, иҗатында да игелекле, кабатланмас үз юлы белән барды. Заман сулышын, чорыбызның катлаулы һәм күп кырлы проблемаларын сизгер тоеп, һәр ролен йөрәге аша уздырып уйнады. Бик драматург Туфан ага Миңнуллин өчен җылы гаилә учагы булдырып, аның белән шатлык борчуларны да бергә күтәрде. Нәҗибә Ихсанова искиткеч талантлы, халкыбызның милли театр сәнгатен үстерүгә гаять зур өлеш керткән шәхес буларак күңелләребездә мәңге сакланыр диелә президентның кайгы уртаклашуында. Башка хәбәрләргә күчәбез. Казанның Мәскәү мәдәни үзәгендә Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты галимнәренең экспедиция материалларыннан оештырылган күргәзмә ачылды. Анда Идел буе Урал, Сибир татарлары тормышы турында төрле елларда төшерелгән фотосурәтләр куелган. Булар авыл, йорт күренешләре, эш коралларын, милли киемнәрне, үзенчәлекләре, йолаларны, гореф-гадәтләрне чагылдырган бай сурәтләр, курчак сурәтләренә аерым урын бирелгән. Төрле төбәкләрнең үзләренең хас милли киемнәре дә кызыксыну уята. Күргәзмә милләттәшләребезнең 19-20 гасырлардагы кул эшләре, туку, чигү, бәйләү, энҗе-мәрҗән әйберләре үрнәкләре төшерелгән фото сурәтләргә дә бай. Без татарлар яшәгән Сибир якларында, Иркутск, Тобол, Төмән өлкәләрендә, Татарстанның һәм Башкортстанның татарлар яшәгән төбәкләрендә булдык. 20-дән артык хәзер инде шушы материаллар буенча җыентыклар чыкты. Без менә шуларның кайберләре белән таныштырырга булдык. Аларда татар дөньясы, аның архитектура төзелеше, йорт төзелеше, интерьердагы булган, йорт эчендәге булган әйберләр күз алдына килеп баса. Татарның төрле төбәкләрдә яшәү рәвеше, аларның кием салымы монда ап-ачык күренә. Мамадыш шахматы тарихында яңа бит. Шәһәрнең беренче мәктәбендә шахмат зонасы ачылу тантанасы булып узды. Чарада республиканың дәүләт советы депутаты Марат Галиев һәм район җитәкчелеге катнашты. Кристина Нагаева беренче тапкыр шахматны әтисе белән уйнаган. Шуннан соң кызны түгәрәккә яздырганнар һәм ул үзенең беренче турнирында катнаша. Шулай итеп, әлеге интеллектуаль уен белән дуслык барлыкка килгән. Надо этого хотеть, любить, тренироваться много. Менә беренче сыйныф укучысы Гадел Халитов шахмат белән күптән түгел генә таныш. Әмма бу спорт төренең серләрен ачарга хәзер аның бөтен мөмкинлекләре дә бар. Люблю я шахматы играть. Татарстан Республикасы дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин башлангычы белән һәр мәктәптә шахмат зоналары барлыкка килергә тиеш. Шуңа бәйле рәвештә депутатлар корпусы комиссия шыксаларында юл карталарын һәм махсус программалар эшләде. Ай саен республиканың һәр районында мәктәпләрдә шахмат зоналары һәм класслар оештырылачак дигән карар кабул ителде. У нас было несколько комплектов. Безнең беренче комплект шахмат бар иде. Аларны бер-бер артлы югалттык. Хәзер яңа комплектлар алдык. Бик шатбыз. Мамадыш шәһәренең беренче санлы мәктәбе дә шахмат зоналы булды. Республиканың дәүләт советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов уку йортына 3 дәнә шахмат һәм шахмат сәгатьләре тапшырды. Республиканың дәүләт советы депутаты Марат Галиев беренче санлы мәктәпкә магнитлы такта һәм 4нче санлы мәктәпкә 3 комплект шахмат сәгате бүләк итте. Сүз уңайыннан шәһәрнең беренче санлы мәктәбенең шахмат тарихы күп еллар элек башланды. Барысы да педагогик хезмәт ветераны Татарстанның атказанган укытучысы Рәзин Әхәт улы Вилданов алып барган интеллектуаль уен түгәрәгеннән башланган. Бүгенгә кадәр укучылар Квантум балалар иҗат үзәгенең шахмат түгәрәгенә йөриләр инде. Чулпан Әмири, Алмаз Камалиев, Лилия Шәймәрданова, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Йолаларыбызны саклау максатында төрле чаралар даими үткәрелеп килә. Шуларның берсе кышны озату йоласы. Татарстан Милли музее каршында май чабу бәйрәме узды. Май чабуның үзенчәлекле символы кызарып пешкән коймак. Кунаклар борынгы бәйрәмне ничек билгеләп үтүләре, тарихы, гореф-гадәтләре белән танышты. Балалар төрле халык уеннарында катнашты. Мәйданга җыелган халыкны кайнар коймак һәм чәй белән сыйладылар. Бүгін
инде майшабының соңгы көне, якшәмбе, шуңа күрә безнең бүген ата-аналар белән балалар бик күп программабызда аларга җыелып эшләдек без барысында. Аларга кызык булсын өчен һәм инде әйтеп киләс килә шуны майшабы бәйрәме инде татарлар белән бәйле буларак ул бит Нәүрүз бәйрәме кебек кыш китү, язны каршы алу, гореф-гадәтләре белән алар ничектер бик охшаш. Бүген башкалабыз Казанда мәшһүр татар шагыйре Хәсән Туфанны искә алалар. Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Татар дәүләт филармониясе Галиҗәнәп шагыйрь циклыннан Хәсән Туфан иҗатына багышланган әдәби музыкаль кичә тәкъдим итә. Ул бүген Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясында узачак. Күренекле җырчылар, сүз осталары, әдипләр башкаруында Хәсән Туфан шигырьләре һәм аларга язылган җырлар, шагыйрь турында истәлекләр булыр дип көтелә. Чара бүген сәгать кичке 7 яртыда булачак. Татар дәүләт филармониясына рәхим итегез. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан соң безнең каналда хөкемдар тапшыруы. Ә мин Чулпан Әмири барыгызга да уңышлы эш атнасы теләп, бүгенгә сау булашам. Иртәгә шул ук вакытта. Иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.